23 мартта Үзәк китапханәгә әдәбият сөючеләр җыелды. Биредә Зәйнең танылган шагыйрәсе Надежда Чепурная үзенең чираттагы китапларын тәкъдим итте. Алар «Моя прекрасная Ева» һәм «Волонтеры вселенной» дип исемләнгән шигырьләр җыентыгы. Иҗат җимешләрен автор үз изоляция вакытында яза. Беренчесендә автобиографик повесть урын алган. «Моя прекрасная Ева» – это книга о любви. Минем бу китабым мәхәббәт тормыш турында 90нчы елларда Россиядә булган вакыйгалар сурәтләнә. Тормышта үз-үзеңне табу, ата-аналар белән балалар, ир-ат һәм хатын-кыз мөнәсәбәте тасвирлана. «Волонтеры вселенной» китабында илдәге катлаулы вазгыять сурәтләнә. Әлеге китапта ел дәвамында язылган 80гә якын шигырь тупланган. Хәзерге көн геройлары саналган табиблар эшчәнлеге үз изоляция вакытындагы кыенлыкларны да читләтеп узмый ул. Цените мгновение волшебной любви. Ах, как распевают в саду соловьи. Рождение дня, золотистый рассвет. Ура! Мы проснулись, ждем новых побед. Надежда Чепурная иҗаты белән күпләр таныш. Моңа кадәр аның «О памяти в плену» һәм «Еще вчера» китаплары дөнья күргән иде. Аның шигырьләрендә мәхәббәт тә, өмет тә, адәм баласы кичергән иң якты һәм ихлас хисләр чагыла. Адилә Борһанова, Ангелина Санникова, Зәй хәбәрләре.